Эфирден алқылар вақты студияда Олсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Йонаған һәм керезлі телефон алған. Бүгілме полицейскилары шираттағы закон бұзуға ошықлық кірті. Егетләр үз гаебен таныдылар. Фигурантларга карата шиткә китмәү турында шик кую чарасы сайланды. Ғәҗәпләндіруін дәвам итә. Қолабыз халқы һәм қонақларына Қора күз фестивалі нәрсә әзірлей. Мирасыбызны алып, заманча сулыш белән берләштерергә тырыша. Уга дигән фестиваль түгел, монда иҗат энергиясе гөрләп, балкып тора. Спорт мәйданчыкларын саклыйлар. РТС микрорайоны халкы дөрестлек эзли. Бу площадканы сүтәргә уйлыйлар, нәрсә өчен бу ниләр имеш яраксыз балаларга зыян киләчәк, бәрелсәләр, сугылсалар үләчәкләр. Бер балада үлмәде, 21 ел буена менә шушында балалар заниматься итәләр. Балалар мәйданчыгы урынына автомобиль кую урыны ясарга теләгән күрше халыкта борчу уяткан. РТС микрорайонында яшәүчеләрнең төп максаты балалар һәм зурлар өчен ясалган спорт мәйданчыгын саклап калу һәм аны сүтүгә юл куймау. Низак елгасының ике ярында туручылар белән Олсы Әхмәтҗанова аралашты. Безнең иҗат төркеме килүгә бу микрорайонда яшәүче халык байтак җыелган иде. Аларның һәрберсе спорт мәйданчыгы уникаль һәм балалар өчен дә, өлкәннәр өчен дә куркынычсыз ди. 2004 елдан бу урын күпләрне сөендерә диyorlar. Шуңа да карамастан бу иркен урынга кызыгучылар табыла. Шуның белән тырышалар менә бу банный комплексны сохранить и безнең халык ярата торган детский площадканы сүтеп монда ясарга автопарковка. Представляете? 21 ел торган безнең детский площадка, менә халык аны ярата, аны теге серебряный безнең детский площадка дип әйтәләр. Киләләр монда менә Дасавтан, РТСдан, Судвадан, менә бу тирә менә бөтен урамнардан киләләр монда. Микрорайонда яшәүчеләр судка кадәр барып җиткән, ләкин судны оттырганнар, чөнки балалар спорт мәйданчыгы куркынычсызлык нормаларына һәм кагыйдәләренә туры килми. Беренчедән, ул юлга якын төзелгән, икенчедән, ул металл конструкцияләрдән ясалган. Бу беренче чиратта балалар өчен куркыныч. Өченчедән, балалар мәйданчыгында асфальт катламы булырга тиеш түгел дип белгечләр. Шулай да халыкның моның белән килешәсе килми. Бу площадканы сүтәргә уйлыйлар, нәрсә өчен бу ниләр имеш яраксыз балаларга зыян киләчәк, бәрелсәләр, сугылсалар үләчәкләр. Бер балада үлмәде, 21 ел буена менә шушында балалар заниматься итәләр. Җирле халык спорт мәйданчыгын саклап калу яклы. Алар аны күчерергә һәм төзекләндерергә тели. Чөнки бу районда балалар өчен уен мәйданчыклары да, спорт белән шөгыльләнергә урыннар да юк диyorlar. Место для отдыха. Здесь вечером много молодежи, дети здесь собираются. Подростки здесь с удовольствием приходят вечером и занимались тут, прям вовсю играли с мячами. А тут сейчас вечером даже опасно, потому что неизвестно с бани какие там выскакивают и что они тут творят. Поэтому даже страшно. Әлеге низакның бер ягын тыңлап үткәч, без аның икенче ягында ачыкларга булдык. Мунча комплексы хуҗасы вәзгыятьне аңлатудан баш тартмады һәм безгә үзенең фикерен җиткерде. Вот детская площадка получается, ну как детская площадка, металлоконструкция. Менә бу балалар мәйданчыгы. Мәйданчык дип әйтү дөрес булмас, металл конструкциясе ул. Койма артында мин арендага алган участок бар. Мин балалар мәйданчыгына тимичә капка куйдым. Балалар тыныч уйнасын өчен аларга кумача аламадым. Гараж бар, территорияга керү мөмкинлеге бар. Әгәр миңа машина кую урыны кирәк булса, мин үземнең территориядә ясар идем. Ворота, въезд на территорию. То есть если мне нужна была бы парковка, я бы просто пользовался бы первым своим участком. Олсы Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілме полицейскилары туракка законсыз кірүдә шикләнелгән яшь кешеләрнең шәхесләрен ачыклаган. Россия Ичке эшләр министрлыгының Бүгілме районы буенча дежур бүлегенә 21 яшьлек җирле Бүгілмәленең әнисе билгесез кешеләр аның улына янаганын һәм аның кәрәзле телефонын алганын хәбәр иткән. Хәлнең ни белән беткәнен Бүгілмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева белә.
Күнчелек, агач бите һәм гоп-стайл. Бөгелмәдә торакның кагылсызлыгын бозган өчен җинаять эше кузгатылган. Яшьләр элеккеге танышлары белән яшүсмерләр сериалларының иң яхшы традицияләрендәге кебек сөйләшеп карарга кыла. Барысы да 21 яшьлек егет һәм аның 17 яшьлек кызы арасында килеп чыккан конфликттан башлана. Кыз ярдәм сорап 20 һәм 23 яшьлек егетләргә мөрәҗәгать итә. Алар өчесе дә бит алып егетнең өенә юнәлә. Полиция хезмәткәрләре версиясе буенча яшьләр фатирга бәреп керә. Җәзалау белән куркытып, алар акча таләп итәләр һәм егетнең телефонын алып чыгып китәләр. Полиция хезмәткәрләре тарафыннан шикләнүчеләр ачыкланган һәм тоткарланган. Алар 20 һәм 23 яшьлек егетләр һәм 17 яшьлек кыз булып чыкты. Егетләр үз гаебен таныдылар. Фигурантларга карата читкә китмәү турында шик кую чарасы сайланды. Россия Федерациясе Җинаять кодексының 139 маддәсенең 1-нче өлешендә, Россия Федерациясының Җинаять кодексының 130 маддәсенең 2-нче өлешенә караган җинаять составы билгеләре буенча җинаять эше кузгатылды. Айгөл Шәрәфиева, Ямяхин, Яңалыклар вакыты, Лучалма телекомпаниясе. Башка темаларга. Барлык укучылар зарыгып җәйге каникулларны көтә. Ул вакытта дәресләр дә, эшләр дә юк, өстәвенә вакытны да төрлечә үткәреп була. Ял итүне мавыктыргыч, файдалы һәм күңелле итәргә ел саен мәктәп яны лагерьлары ярдәм итә. Әлбәттә дә алар үз эшләрен дәвам итә. Мәдәни, спорт һәм иҗади чараларга бай булган бер көннәрен безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. И к этому сердцу, к этим ладоням мы с вами присоединим свечу. Хәтер шәме. Хәтер һәм кайгы көне алдыннан 10-нчы лицейның Крылья Родины мәктәп яны лагере укучылары шундый исемле Бөтен Россия акциясенә кушылды. Бу көн илебез тарихындагы фаҗигале датага, Бөек Ватан сугышы башлануга багышланган. Балалар вакыйганың никадәр фаҗигале булуын тагын бер кат исенә төшерделәр һәм үз куллары белән хәтер шәмен ясап карадылар. Раяна Галиәкбәрова һәм Амалия Хафизовның әтиәннәре сугышта катнашкан бабайлары турында күп сөйли. Мөһим даталарда biz аларны һәрвакыт искә алабыз ди кызлар. Да, я считаю, что это очень важно помнить, какой подвиг совершили наши, прадедушки, можно сказать, потому что мы вот живем вот так хорошо из-за них. Лагерь сменасы үз эшен июнь башында башлый һәм ай ахырына кадәр дәвам итәчәк. Бирдәге 1-нче сыйныфтан алып 4-нче сыйныфка кадәр 90 бала өчен төрле программа әзерләнгән. Мы стараемся наполнить жизнь детей интересной жизнью, посещаем бассейн, кино, проводим внутри кружковую работу, дети заняты и спортивными мероприятиями, различные поделки делаем. Стараемся, чтобы детям было интересно у нас. Адымнар полилингваль комплексындагы лагерьда 7 яшьтән 12 яшькә кадәрге 150 бала ял итеп яңа уку елына көч җыя һәм яхшы кәеф туплый. Бирдә барлыгы 6 отряд. Балалар вакытларын актив, күңелле һәм яңа белемнәр туплап үткәрәләр. Мисал өчен, остаханәләрнең берсендә алар матрешка турында тулырак белә алды. Рус уенчыгының тарихы белән генә танышып калмадылар. Аның төсләрен өйрәнеп, үзләре буяп та карадылар. Матрешки, они обычно изготовлены из дерева, и это один из символов России. На матрешке есть разные цветы, и у нее красный платок или других цветов. Креатив җәмгыять беләме исемле остаханә аеруча кызыксыну уятты. Аның кысаларында балалар яңа мәгълүматны уйнап үзләштерделәр. Беренче көнне кереш өлешне үтсәләр, алга таба аларны тарих һәм җәмгыять белеме буенча макетлар төзү көтә. Гомумән лагерьда балаларны төрле яклап үстерергә тырышалар. Графикта әлбәттә спорт өчендә вакыт бүленгән. Балалар бассейнга йөриләр, баскетбол, футбол уйныйлар, төрле эстафетларда катнашалар һәм йөгереп вакыт үткәрә алалар. Бүген инде менә безнең Артек дигән лагерьнең 100 еллыгы бит инде, бик матур чара, бик матур юбилей. Шул уңайдан инде безнең укучыларыбыз безнең Артекка инде бик матур хатлар язалар инде, киләчәккә хат дип атала. Һәм дә инде юл хәрәкәте иминлеге залары белән балаларыбыз бүген бик матур профориентацион очрашу булып узды. Артек лагерінің юбилейына балалар махсус флешмобта әзерләделәр.
Луч телекомпаниясы яңадан кунаклар кабул итте. Бу юлы англоед, инглиз, актер интенсивы тәрбияләнүчеләре телевидение дөньясының сәхнә арты белән танышты. Хезмәттәшләребез балаларга телекомпаниябез буйлап экскурсия уздырды. Аларга үзләрен чын тележурналистлар итеп хис итәргә мөмкинлек бирде. Яшь кунаклар профессионалларның эшен күзәтеп кенә калмыйча, эш процессында да актив катнашты. Алар телесуфлердан яңалыкларны укып, тавыш яздыру бүлмәсендә кыска ролик яздырып, оператор эшләрен дә үзләре башкара алды. Һәм эш нәтиҗәсен үзләре монтажлаган сюжетны да күз алладылар. Практик дәресләрдән тыш балалар телекомпания эшенең үзенчәлекләре, тарихы турында да белделәр һәм әлбәттә истәлеккә һәркем студиядә фотога төшеп кайтып китте. Экскурсиягә язылу өчен телефон 261 999. Урам мәдәнияте заманча бию, юмор фестивале һәм башкалар. 18 июльдән 3 августка кадәр Әлмәттә Кара күз этномодерн фестивале узачак. Быел ул 5 еллык юбилейын билгеләп үтә. Шул уңайдан тагын да масштаблырак булачак. 3 атна рәттән узачак кызыклы яллар программасы, яңа фестивальләр һәм официаль вәкиле турында Казанда узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Матбугат конференциясына килгәннәрне каршы алып, Кадим Әлмәт музыкаль коллектив аутентик төрки уен коралларында уйналган үзенчәлекле рухи музыканы бүләк итте. Кара күз һәр вакыт мәдәни традицияләргә бай. Быел фестиваль үз мәйданчыкларына бөтен Россиядән, шулай ук Үзбәкстан, Казакстан, Белоруссия, Испаниядән талантлы башкаручыларны һәм артистларны җыячак. Оештыручылар өчен фестиваль аша мәдәни кыйммәтләрне һәм сәнгатьне саклау һәм үстерү, республикабызны таныту мөһим. Фестивальдә рәссам, дизайнерлар, музыкант, театр сәнгате артистлары катнаша. Төрле халык кәсепчелеге эшләнмәләре дә тәкъдим ителәчәк. Выходные с 18 июля по 3 августа можно запланировать свой визит в город Альметьевск, чтобы посмотреть именно ту площадку, которая будет интересна тем или иным зрителям, вне зависимости от возраста, вне зависимости от вкусов. Фестиваль мультикультурный, и он охватывает на самом деле очень широкий спектр интереса в области культуры и искусства. И даже не только культуры и искусства, но и здоровья и духовного совершенствования. Быел мәйданчыклар саны артып, 18-гә җиткереләчәк. Яңа мәйданчыклар халык сораулары, ихтыяҗларына карап туа. 18-нең икесе моңа кадәр булмаган мәйданчыклар. Фестиваль кысаларында беренче тапкыр классика, этно, джаз һәм хәтта рокны берләштергән орган музыкасы фестивале һәм Кара күз ретрит узачак. Площадка связана с духовными различными практиками, которые направлены на укрепление ментального здоровья. Это практики цигун, различные практики медитации, такого направления. Быел фестивальнең юбилей елында беренче тапкыр төп кунак та чакырыла. Оештыручылар аны амбассадор дип атый. Бу үзенә күрә бренд илчесе дигән сүз. Төп кунак Татарстанның атказанган җырчысы, бөтен Россия һәм халыкара конкурслар лауреаты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Мәдәният дөньясын кем тәкъдим итәр дигән сорау тугай, шунда ук Сәйдә булырга тиеш дип уйлый оештыручылар. Ул иң күркәм сыйфатларны үзенә алган. Фестиваль фәлсәфәсенә тәңгәл килә. Яшь булуына карамастан, халыкара аренада ирешкән уңышлары аның иң лаеклы кандидатура икәнен дәлилли. Артист фестивальне ачу һәм ябуда катнашачак, этно мәйданчыкта чыгыш ясаячак һәм автограф сессия уздырачак. Фестивальнең рухы миңа бик якын, чөнки минем музыка, минем иҗат кебек фестивальдә безнең гореф-гадәтләребезне, мирасыбызны алып, заманча сулыш белән берләштерергә тырыша. Ул гади генә фестиваль түгел, монда
ижад энергиясы гірлі балқып тұра. Қаракөздің 5-ші туған күні дисте еллар давамында Татарстан мәдәнияты, әдәбияты, музыка, сәнгаты традицияларын үстерергә ярдәм итүче Татнефть компаниясының 75 еллыгына туры килә. Ел сайын 100 меңләп кеше фестивальгә кунак булып килә. Быел да фестивальгә килүчеләр шуннан ким булмас дип фаразлый оештыручылар. Мәдәни очрашуларга бой эш атна джаз фестивале белән төгәлләнәчәк. Анда Иванушки International, Тося Чайкина, Игорь Бутман һәм башка артистлар чыгыш ясаячак. Бүген һәм иртәгә кич исә калабызда ачык һавада күңел ачу программаларын күрергә булачак. Әлбәттә, мәдәни мөхит проекты дәвам итә. Аны Татнефть компаниясе гамәлгә куйды һәм 9 ел дәвамында уздырып килә. Бу проект калабыздан тыш республиканың көньяк-көнчыгышына караган башка торак пунктларда да уза. Проектның бу сезонында шәһәр һәм районның 8 иҗтимагый киңлегендә шул исәптән яңа булдырылган Әлмәт сусаклагычы территориясендә узачак. Мәдәни программага Сандугач Сайрар Илем, Браво Әлмәт фестивальләре лауреатлары чыгышлары, балалар өчен күңел ачу чаралары, жанлы музыка, якты бию кичәләре, остаханәләр керә. 22 июнь илебез тарихында фаҗигале дата. 84 ел элек бу көнне Бөек Ватан сугышы башланды. Алабызда әлеге көнгә кагылышлы чаралар хакында район рәсми порталында хәбәр ителә. Оештыручылар иң кан кыйгыч һәм дәһшәтле сугыш башланган көнне һәлак булганнарны искә алу өчен Мәңгелек ут мемориалына чакыра. Биредә 21 июньдә 20 сәгать 30 минутта Әлмәт волонтерлары 80 саны формасына салынган утлы инсталляция ясарга чакыра. 22 июньдә 12 сәгатьтә истәлекле митинг һәм мемориалга чәчәкләр салу тантанасы узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.